Ну, это наше счастье, что наш театр любит Шаймиев. Он бывает на наших премьерах, и я не из лести говорю, он очень прилично в театрном деле разбирается. У него врожденный вкус. Не зря вот Шаймиев получает премию, значит, «Театральная маска». Это не зря. У него хороший вкус. Он знает артистов, он бывает на наших юбилеях, он знает очень хорошо труппу. Также и Фарид Мухаммедшин. Ну, может, очень занят, Камиль Ахмады, он редко бывает. Хөрмәтле ватандашлар, кадерле тамашачылар. Бүген Марсель Залижановқа 80 яш тулган булыр иде. 7 ноябрьдә дип әйтәм инде, шушы көннәрдә. Кызганычка каршы, ул безнең арадан иртә китеп барды. Иң үкенечле 70 еллыгын бәйрәм итә алмадык. Театрыбызның 100 еллык бәйрәмендә ул булмады. Казаныбызның 1000 еллыгында Марсельне без бик юксындык. Инде соңгы елларда ничек алга барабыз аларында күрсә, Марсель ничек дөньялар үзгәрә. Безнең хезмәтебез, минем хезмәтем, минем яраткан артистларымның, минем театрымның өлеше нинди зур икән. Бу халкыбызның тормышында, иҗат өлкәсендә, башка өлкәләрдә, уңышлыкларында дип әйтер иде. Марсель, тыныч йокла. Без синең шанычларны акларга тырышып эшлибез, яшибез, сине сагынабыз. 96 ел гомерлек татар театры рәсми рәвештә 1906 елда уйный башлаган бит инде без. Шуннан Марсель Хакимянов өлешенә 36 ел баш режиссер булып эшләгән. Менә аның чоры, менә Марсель чоры ничек ул? Без татар театрын шулай яратабыз икән, шулай хөрмәт итәбез икән, без үзебез шушындый татар күңелле булып калабыз икән. Марсель Сәлимҗанов, синең гаять өлешең бик зур. Моның өчен мең рәхмәт. Безнең халкыбыз моны бер вакытта онытмас, онытырга хакыбыз да юк. Марсельнең әйткән сүзләре бар иде. Халык, театр халыкныкы ул. Ул халык өчен. Театр халык өчен, халык театр өчен. Менә бит инде безнең театрыбыз барлыкка килгәннән бирле инде Кариев вакытыннан, Тинчурин вакытыннан, Сайдаш вакытыннан нинди чор узып, зәңгәр шәлне куеп, инде Казан сөлгеләрен куеп, ничек алып барганбыз икән үзебезнең халыкның язмышын, берсе шуны өчен чалгап чырларның Марсель Сәлимҗанов инде 36 ел буена үзенең 100дән артык куйган спектакль белән менә кайберләрен генә карадыгыз. Менә шушылай иттереп бит безне театр тормышы белән халкыбызның узганы, халкыбызның бүгенге, халкыбызның киләчәге ничек булуны күрсәтеп эшләде. Чыннан да бу бит зур йөрәкле, масштаблы, моның өчен шәхес булырга кирәк. Менә Галиәскәр Камал театрының артистларына, аның устазларына, драматургларга, режиссерларга, безнең бит күп башка талантлы режиссерларыбыз бар. Уңышлыклар телим. Хезмәт итегез. Без кулдан килгән хезмәтне күрсәтергә тырышабыз. Менә шуның бер инде мисалы иттереп, хәзер бер указ укып китәм. Татарск Чай чыкканда тотып тор. Мен Гаргариның спектакльнең картларын карадым да әйтәм. Чыгып белән әйтмәкче идем, әйтәм, мин Гаргари кияве түгел, Сәкинә кияве дип.
Татарстан Республикасы президенті указы. Татарстан Республикасында театр сәнгатын үстеру һәм Марсель Сәлимжанов исемен мәңгеләштерү мақсатларында карар бирә. Беренче, театр сәнгате өлкәсендә Марсель Сәлимжанов исемендәге республика премиясын гамәлгә куярга. 2 елга бер тапкыр, һәр берсе 200 мең сум күләмендә театр сәнгате өлкәсендә Марсель Сәлимжанов исемендәге 3 республикасы премиясе бирелә дип билгеләргә.